татар матбугатын укыйм. Мәсәлән, Ватан Татарстан, Шәһри Казан, шулай ук интернет сайтларын укыйм. Мәсәлән, матбугат.ру. Азатлык радиосын карыйсызмы? Азатлык радиосын әлбәттә тикшерәм һәрвакыт, һәр көн даими карыйм, укыйм. Анда язылганнарга ышанасызмы? Гомумән татар журналистлары язганнарга, татар матбугатында язылганнарга. Язылганнарга ышанам, шулай да төрле чыганаклар белән чагыштырып барам. Бу татар матбугаты гәҗиттә булсынмы, әллә интернет вариантта җитәме сезгә? Мин үземчә миңа интернет сайтларда җитә. Ләкин авылда яшәүче әби-бабайлар да безнең бар. Аларга гәзит, журналлар укуу җайлырак дип. Татарстанские СМИ читаю периодически от случая к случаю, специально не читаю. Честно говоря, доверять, написать можно все что угодно. Ben indi gazete jurnalları şöyle bütün sene okuyorum. Akşamlar gazetesini okuyayım, ziyim bir kere jurnalların şanı. Listeler okuyayım bir mesele yok. Okura vakıtta yok mu? Hemen işte. Basmanlar şanını yaşanmazsa. Мен элек 8 ел баштаган болуштарым. Хәзер почтадан чыктым инде мен. Что бесплатно салалар. Про город, Вабан, татарчаны, конечно, алмыйбыз. Әниләр, кайнаналар алар татарчаны алалар. В основном шанабыз. Есть где-то доля повышенности, но распространение шибез шанабыз. Икесенә дә. Балалар интернет белән үзем дә иногда шулай керәм. Но в основном живые, конечно, газет, журналларны кеше bizim возраст андыйга привыкший уже. Миңа бик ышаный бизнес онлайн, аннан госпорталлар укыйм. Беләсезме, менә 50-50 инде. Менә нәрсәдер ышаныйм, нәрсә ышанмыйм.